Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләр. Бүген безнең Урта Терешко авылында яшәп килүче матур бала Шарипова Амира Фаилевнага 8 яшь тула. Бу матур туган көне белән аны әтисе Фаил Гилманович, әнисе Зөлфия Равилевна, апасы Азалия, әбисе София Халиловна, бабасы Гилман Рызванович, Усть-Кулатка авылыннан әбисе Румия Самятовна ихластан котлыйлар. Ана мәхәббәтен тиңләп булмый, җир йөзендә бөтен байлыкка, эшкерсез һәм иң чын сөю белән тик аналар гына ярата. Ана мәхәббәте көчле сөю, ана мәхәббәте саф, чиста, йөрәгендә алып бирер булып тик аналар гына ярата. Әлеге шигъри юллар белән мин үз мәхәббәтемне балама тасвирлар идем. Амирабыз безнең гаиләдә икенче бала булып туды. Ул дөньяга килгәндә без үзебез дә әле бик яшь, балалар гына булганбыз күрәсең. Ничектер ул мизгелләрнең аеруча мөһим икәнен дә сизмәдек. Гаиләдә Амирабызны курчак сыман бар да күтәреп йөртеп, сөеп, иркәләп, назлап үстердек. Бүген инде менә беренче аваз салган мизгелләрдән соң 8 ел узган шулара. Балабыз безнең бик акыллы, бик йомшак күңелле. Дуслары белән дә уртак телне бик тиз таба ала. Барысына да карата мәрхәмәтле ул. Олыны олы, кешене кеше итеп күрә белә. Кадерле балабыз, без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа киләчәктә дә шундый ук тәртипле, матур, әти-әниеңә, апаңа карата рәхимле булып калуыңны телибез. Раббым үзе сиңа бәхет кызганмасын. Амирабыз үсеп килә. Бүген тула инде 8. Аны дәү булып үстереп, җиткерик әле без. Әти-әнисенә шатлык, якыннарга сөенеш. Балакаем, көтмәсен ул язмышында көенеш. Күңелләрне һаман бизәп, бик матурла көләсең. Сине безне яратканны әйтмәсәк тә беләсең. Иң кадерле, иң тәүфыклы, иң ягымлы балабыз. Иманлы булып үсәргә сиңа теләп калабыз. Амирочка, без дә ихластан әти-әниең, апаң һәм әбиләреңнең теләкләренә кушылабыз. Сиңа әкияти балачак теләп калабыз. Әлеге җырны яратып тыңларсың дип өметләнәбез. Kütüplerle alasın, şotanlıklar kalasın. Tileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı tilekler. Nasip bulsun, bəxtli kiləşəklər. Yaktı hiç күңелеңдә, бәйрәм туган көнеңдә. Дус туган якыннарың, котлый сине ул көндә. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туган көн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Şatlanıp yaşa әлі, яшәндә яшнә әлі. Жырлап бейіп күңіл ашы, күңілнің шындай мәлі. Туған күн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Туған күн ул бүләкләр, һәм канатлы теләкләр. Насыйп булсын, бәхетле киләчәкләр. Тор!
Tileklerning baylamin, tug'an kunning bayramin. Tug'an kun bo'laklar, ham qanotli tilaklar. Nasib bo'lsin, baxtli kelajaklar. Tug'an kun bo'laklar, ham qanotli tilaklar. Nasib bo'lsin, baxtli kelajaklar. Nasib bo'lsin, baxtli kelajaklar. Baxtli